чираттагы кытлау хатын зур ширкли авылына юллыйбыз. Бүген әлеге авылда гомер кичерүче милләттәшебез Абубекирова Асия Аббасовна үзенең күркәм туган көнен каршылый. Аны әлеге гомер бәйрәме белән ихластан кызы Расимә, Кузнецк шәһәреннән улы Наил, килене Венера, ыныклары Мәрьям, Марат кытлыйлар. Әлеге теләкләргә барча туганнары да кушылалар. Безнең яраткан әниебез 1957 елның 16 августында күп балалы гаиләдә 7 бала арасында дөньяга туа. Шау-гөр килеп, бала чакта бергә үскән бер туганнар бүгенгесе көндә дөньяның төрле почмакларында таралып, матур гомер итәләр. Ләкин кайда гына яшәмәсеннәр, алар бер-берсе өчен үлеп, кайгыртып, шатлыкларда да, авыр мизгелләрдә дә гел бергә аралашып яшиләр. Әниебез яраткан тормыш иптәше, сөекле әтиебез Муса Ибрагим улы белән танышып, гаилә коралар. Бәхетләре булып без 3 балалары тудык. Ләкин язмыш төрле мизгелләр татыта адам баласыннан. Без дә бер энебез белән кызганычка каршы хушлашып өлгердек. Югалтуны авыр кичердек барыбызда. Әти-әнием өчен дә гомер туктаган сыман булды. Тик алар барыбер көчләрен җыеп, без балалары, ыныклары өчен яшәүләрен дәвам иттеләр. Без аларга бик зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Матур балачак бүләк иткәннәре өчен. Кызганычка каршы язмыш 2 ел элек безнең гаиләне, әниебезне дә тагын бер тапкыр сынады. Газиз әтиебез якты дөнья белән хушлашты. Аның булмавына һаман күнә алмыйбыз. Гел искә алып, дугалар кылып, мәрхүмебезгә яшибез. Йомшак күңелле газизыбызның керәсе урыны җәннәт кылса иде Раббым. Әниебез белән хәсрәт утын без балалары, ыныклары аркылы бастырырга тырышты ул. Гел без бергә, ыныклары анарга зур куаныч. Яраткан әниебез, кадерле әбиебез, шын күңелебездән сине тәбрик итәбез. Куанычлар, сәламәтлек, шатлык, күңел тынычлыгы телибез. Күпме булса җирдә изге теләк, без сиңа барын да шуны җиткерәбез. Йөрәгеңә җыйган яхшылыклар изгелек булып кайтсыннар. Туартаңнар алып килсен иде сиңа бары сәламәтлек, бары шатлыклар. Син дөньяның затлы, саваплы кешеләрнең берседер. Без сине шиксез хөрмәт итәбез, шын йөрәктән яратабыз. Әни, бу көннәрдә синең үткән тормышыңны барладык. Гомер йомгагыңны сүткән чакта бик күп нәрсәләрне аңладык. Әниләрнең диләр кадерләрен үзең әни булгач аңлыйсың. Сезгә булган шиксез рәхмәтләрне күтәрердәй үлчәү бармысың. Бүген синең туган көнең, әни. Бигрәк матур гомер кичкәнсең. Тормыш шәрабының әшесен дә, тишесен дә инде эчкәнсең. Гомер диңгезенең дулкыннары сыйпамаган һәршәк битеңнән. Сабыр булдың. Бу сыйфатың сиңа күчкән ахыры ана сөтеннән. Юк шул инде, балаң да, ирең дә каберләргә хәзер киләсең. Газиз кешеләрнең кадерләрен гомер узгач күбрәк беләсең. Иң якын кешебез син безнең, барыбызның олы терәге. Якты кояш, сулар һавабыз син. Син бит гаиләбезнең йөрәге. Күп булгандыр безне үстергәндә йокламыйча үткән төннәрең. Улым, кызым кеше булсын диеп, гел борчылып йөргән көннәрең. Иң кадерле әби булдың инде. Ыныкларны үлеп сөясең. Кияү, киленнәрең, балаларың, алар өчен янып көясең. Бар туганнар өчен йөзең якты. Төп нигезнең ачык ишеге. Һәр кем кайта искә алыр өчен матур чакның җылы бишеген. Әни, авырма әле берүк, йылмай әле, һәр чак көл әле. Син бит безнең өчен иң кадерле, газиз икәнлекне бел әле.
Кадірлі Асия Бәсовна, балағынықларығыз, туғанларығыз йоллаган тіләкләр барысы да тормышка ашсын. Алда бары шатлыкларга тиренеп яшәргә насип булсын. Gününü bugün türlü bülekler Çını köngülden çıkkan matur tilekler Şatılık takaydı da bu ikimiz birge Ayırmasın yazmış bizini ömürge Köngüline şatılık dolsun bəxttirli yaklardan Dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Köngüline şatılık olsun Bəxttirli yaklardan Dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Ayaz bulsun durmuşun güge Koyaş nuru nasibe diksinga bugün Sağışlarını onu yılmayıp yaşa Yıldızlarda gökten sina endeşe Köngüline şatılık dolsun bəxttirli yaklardan Dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Köngüline şatılık dolsun bəxttirli yaklardan Dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Alğan yüreğin dipsin güçlürek Durmuş yollarında bir köp güç kirek Yürekteki cırını jirge taratıp Cırlıyım senin için seni yaratıp Köngüline şatlık dolsun bəxttirli yaklardan Dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Köngüline şatlık dolsun bəxttirli yaklardan Dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Tuğan gününü bugün türlü bülekler Çını köngülden çıkkan matur tilekler Şatılık takaydı da bu ikimiz birge Ayırmasın yazmış bizini ömürge Köngüline şatılık dolsun bəxttirli yaklardan Dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Köngüline şatılık dolsun bəxttirli yaklardan Dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Köngüline şatılık dolsun bəxttirli yaklardan Dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Köngüline şatılık dolsun bəxttirli yaklardan Dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda